Валентина Соловьева урта Камышлыдан сыйыр сауган, бызаулар, доңгызлар караган, намуслы фидакар хезмәте өчен Татарстан Республикасы атказанган терлекчесе исеменә ия. Лайыклы ялда дип кул кушырып утырмый, җирле ансамбльдә җырлый. Район газетасы белән дуслыгы ярты гасырдан артык. Нравится там вот повести все, стихи пишут. И про жизнь, вот, про районную жизнь тоже я читаю, ничего не оставляю. Очрашу шәй истәле артында барды. Алмаз Әхмәтшин кунакларга районның бүгенгесе турында сөйләде. Киләчәккә булган планнары белән уртаклашты. Кунаклар үз чиратларында район башлыгына теләк фикерләрен дә җиткерделәр. Яшьләрне туган шәһәрләрендә төпләнүгә җәлеп итү әңгәмә барышында әлеге тема кызыл җеп булып сузылды. Районыбызга яшьләр өчен күп эшләнә торган эшләрне ул яшьләр өчен, яшьләр кирәк, безнең яшьләр киләчәк. Яшьләрсез булмый. Мөнир ага мондый чараларда сирәк кунак, авыл хуҗалыгы техникасы роле артында булган һәм гомере буе мал туар асрап яшәгән. Район хәбәрләреннән газета, телевидение аша гына хәбәрдар. Газетны инде мин шулай ук гелүк барамын, һәр даим укыймын. Кая гына барсам да газет ямса, иң беренче да тарашам. Шул газетны укыган вакытта бер куада чыкпасаң да бөтен авыллар буенча, район буенча, даже республика буенча да бөтен хәлләрне белеп була. Кунакларның өченчесе Елена Уфимова район башлыгының дуслык, татулык турындагы фикерен күәтләде. Гомере буе Нурлатта яшәгән әлеге ханым Чисто Татар авылы яңа Иглайга күченеп яши икән. Очень хороший народ, живем очень дружно, все очень соседи гостеприимные. Район газетасына әбүнә квитанциясы сум котылы күчтәнешләр. Төп тема газета. Нәк менә ул җитәкчелек белән халык арасында күперчек. Тормышыбызның чагылышы дип билгеләп үтте табын хуҗасы. Ну, газета у нас действительно хорошая, коллектив очень хороший, хорошие традиции. 90 лет уже в газете. И материал хорошо преподносит. Агымдагы елның 2нче ярты еллыгына вакытлы матбугатка язылу башланды. Район башлыгы үрнәгенә иярергә теләүчеләр булыр дип ышанасы килә.